Занятие третье. На третьем занятии вы узнаете категорию принадлежности, категорию которой нет в русском языке, как построить трехсловное предложение, как рассказать о своей комнате. Мин бүлмәгә керәм. Я вхожу в комнату. Син бүлмәдән чыгасың. Ты выходишь из комнаты. Минем бүлмәм зур, матур. Моя комната большая, красивая. Бүлмәдә ике тәрәзә, бер өстәл, ике урындык бар. В комнате есть два окна, один стол, два стула. Бу зур бүлмә. Бүлмәнең стеналары ак, ишеге дә ак төстә. Это большая комната. Стены у комнаты белые, дверь тоже белого цвета. Өстәлләр нинди төстә? Алар яшел. Какого цвета столы? Они зеленые. Тәрәзәләр зурмы? Әйе, алар зур. Окна большие? Да, они большие. Идән нинди төстә? Идән кыңгырт. Какого цвета пол? Пол коричневый. Түшәм ак, а стеналар яшел. Потолок белый, а стены зеленые. Алма нинди төстә? Алма кызыл. Какого цвета яблоко? Яблоко красное. Банан кызылмы? Юк, банан кызыл түгел. Бу банан сары. Банан красный? Нет, банан не красный. Этот банан зеленый. Лимон нинди төстә була? Лимон сары төстә була. Какого цвета бывает лимон? Лимон бывает желтым. А теперь прослушайте эти татарские словосочетания и предложения без перевода, повторяя их за диктором. Постарайтесь их понять. Мин бүлмәгә керәм. Син бүлмәдән чыгасың. Минем бүлмәм зур, матур. Бүлмәдә ике тәрәзә, бер өстәл, ике урындык бар. Бу зур бүлмә. Бүлмәнең стеналары ак, ишеге дә ак төстә. Өстәлләр нинди төстә? Алар яшел. Тәрәзәләр зурмы? Әйе, алар зур. Идән нинди төстә? Идән кыңгырт. Түшәм ак, ә стеналар яшел. Алма нинди төстә? Алма кызыл. Банан кызылмы? Юк, банан кызыл түгел. Бу банан сары. Лимон нинди төстә була? Лимон сары төстә була. Прослушайте контрольный текст. Повторяйте за диктором и поймите. Син сыйныфка керәсең. Сыйныфта ике тәрәзә, 10 өстәл бар. Сыйныфның тәрәзәләре зур. Стеналары яшел төстә, идән кыңгырт. Такта кара, ә түшәм ак төстә. Өстәлләрдә китаплар. Синең өстәлең беренче рәттә.
Üstəlində kitab yata. Qolunda dəftər. Dəftərində tatar tili sözləri var. Укытучы керә. Аның кулында китап. Ул безгә татар теле укыта. Хәзер дәрес башлана. Без китапларыбызны ачабыз. Анда татарча текстлар бар. Без аларны укыйбыз. Ул сыйныфка керә. Мин сыйныфтан чыгам. Алар институтка баралар. Он входит в класс. Я выхожу из класса. Они идут в институт. Мин минем. Син синең. Ул аның. Без безнең. Алар аларның. Сез сезнең. Я мой, ты твой, он его, мы наш, они их, вы ваш. Минем китабым, синең дәфтәрең. Моя книга, твоя тетрадь. Аның бүлмәсе, безнең китабыбыз. Его комната, наша книга. Дәфтәрем, китабым. Моя тетрадь, моя книга. Урамың, урамыбыз. Твоя улица, наша улица. Бу минем китабым. Это моя книга. Китапта, китапларда, китабым. Книги, книгах, моя книга. Китапларым, китапларымда. Мои книги, в моих книгах. Бу синең китабыңмы? Әйе, бу минем китабым. Это твоя книга? Да, это моя книга. Китабыңа кара. Смотри в книгу. Китабымны алам. Беру свою книгу. Китабымда текстлар бар. В моей книге есть тексты. Китапларымны яратам. Я люблю свои книги. Урамымны яратам. Я люблю свою улицу. Урамда агачлар күп. На улице много деревьев. Üstəlimdə kitaplar var. На моем столе есть книги. Üstəlingdə нәрсәләр бар? Üstəlimdə dəftərlər бар. Что на твоем столе? На моем столе есть тетради. Синең кулыңда нәрсә? Кулымда китап. Что в твоей руке? В моей руке книга. Нинди китап? Татар теле китабы. Какая книга? Книга по татарскому языку. Аның китабы. Аның кулы. Его книга. Его рука. Тукай урамы. Бауман урамы.
улица Тукая, улица Баумана, Qozon почтасы, Qozon урамнары, почта Казани, улицы Казани, Казанские улицы. Qozonning урамнарында машиналар көп. На казанских улицах много машин. Kitabımda resimler az. В моей книге мало рисунков. Синең кулыңда ничә дәфтәр? Кулымда 2 дәфтәр. Сколько в твоей руке тетрадей? В моей руке 2 тетради. Бүлмә, тәрәзә, түшәм, идән, сыйныф. Комната, окно, потолок, пол, класс. Ак, кара, яшел, кызыл, сары, кыңгыр. Белый, черный, зеленый, красный, желтый, коричневый. Ача, ята, укый, укыта. Открывает, лежит. Читает, учится, учит. Китабым, дәфтәрең, кулы, сыйныфыбыз, машинагыз. Моя книга, твоя тетрадь, его рука, наш класс, ваша машина.